Һәр кем яңа елны изге уйлар, матур теләкләр белән каршыларга хыяллана. Бәйрәм көннәрендә кәефне күтәрү өчен күпләр тылсымчы Кыш бабайны чакырырга күнеккән. Социаль шелтәрләрдәге сайтларда Кыш бабай һәм Кар кызының тәкъдимнәре көннән-көн арта. Бала чаганы гына түгел, өлкәннәрне дә котларга әзерләр. Тик быел иң кызыклы программадан тыш әкият геройларының үзләре белән QR-кодлары булуда мәҗбүри. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Яңа елда иңенә капчык аскан тылсымчы Кыш бабайны һәркем көтә. Дмитрий Тупикин эшендә киеренке вакыт якынлаша. Яңа ел алдыннан ул да тылсымчыга әйләнә. Балалар бакчаларында, корпоративларда, айрым фатирларда кешеләрнең күңелләрен күрә. Дети очень сильно удивляются. Кайбер балалар Кыш бабай чынмы түгелме дип аптырашта кала. Кыш бабай баланың ни белән кызыксынганын, нәрсәләр яратуын белеп торырга тиеш. Шул чакта гына алар уртак тел таба. Яңа ел алдыннан Кыш бабайлар, Кар кызларының төрле сайтларда тәкъдимнәре көннән-көн арта. Эш, акча белән дигәндәй, пандемия кагыйдәләрендә онытмаса кирәк. Янда QR-код булу шарт. Связь с QR-кодом дает. QR-кодның булу-булмавы белән күпләр алдан ук кызыксына. Кайберәүләр телефонга күчереп җибәрүендә сорый. Дөрес эшлиләр. Сертификатның барлыгына ышангач, тәкъдим белән бик теләп ризалашалар. Кыш бабай белән Кар кызы ковидтан мәҗбүри прививка сатучылар исемлегенә эләккән. QR-код кунакларга да кирәк була. Быел Кыш бабай резиденциясенә 18-дән өлкәнрәкләрне кодсыз кертмиләр. Рәсми яңа ел тамашалары Роспотребнадзор федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсе тарафыннан катгый контрольдә тотыла. Башкалабызда бәйрәм утлары балкый, чыршылар куела башлады. Кыш бабай белән Кар кызы да шәһәр халкын котларга әзер. Әмма гаилә бәйрәмен оештырганда туганнар һәм якыннарның сәламәтлеге турында да онытмаска кирәк. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.